Хатын кыз ямсыз була алмый, яратсаң ул нурлана. Булай да матур хатын кыз тагын да матурлана. Хатын кыз ямсыз була алмый, хатын кыз матур. Матур! Хатын кызны моннан соң да ир-атлар матурлатыр дип язган халкыбыз шагыйре Роберт ага Миңнуллин. Һәм бу шигырьнең бүгенге тапшыруда яңгыравы юкка гына түгел. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, башваткыч уенын башлыйбыз һәм бүген бездә кунакта чибәр, мөлаем, иҗади, уңган, булган ханымнар һәм туташлар. Әйдәгез аларның үзләре белән якыннан таныштырам. Мәңге яшь чибәр Светлана Сабирова һәм аның шук шаян кызы Гөлназ Шәрипҗанова. Үзенчәлекле тавыш иясе Татарстанның атказанган артисты Чулпан Юсупова һәм аның моңлы тыйнак әнисе Илсияр Юсупова. Җиләк Кышытканова, Фифунья. Татарстанның атказанган артисты Ләйсән Гыймаева һәм аның талантлы чибәр кызы Таңсылу. Кызлар, хуш киләсез. Сезне башваткыч тапшыруында күрүебезгә бик шатбыз. Уенны башлап җибәрбез. Тик шулай да башваткычны башлаганчы, аның кагыйдәләре белән танышып китсәк, уңайрак булыр. Менә шушы экраннарга шакмаклар килеп чыгачак. Шакмакларга 18 сорауның җавабы яшерелгән. Сорауы миннән, җавабы сездән. Һәрбер дөрес җавап сезгә 1 балл алып килә дигән сүз. Шунысын да әйтеп узыйк, башваткыч уенында бер авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез бу авыр сорауга җавап табасыз икән, сезгә 2 балл тапшырылачак. Башваткыч уены шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчы да бик тә матур һәм истәлекле бүләк кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа Гасыр телерадиокомпаниясе әзерләде. Һәм инде уеныбызның азагында башваткыч уенында иң күп балл җыйган уенчы бу уенның җиңүчесе булып таныла һәм уенның кагыйдәләре буенча җиңүчегә супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдерәсез икән һәм шушы супер уенның сорауына да дөрес итеп җавапны яңгыратасыз икән, Татарстан Яңа Гасыр телерадиокомпаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк автомобильне дә бүген сез алып кайтып китәсез. Уеныбызны башлыйбыз. Өстән аска 2нче сан. 5 хәрефтән торган сүз. Мәхәббәт Алласы. Кем булырга мөмкин бу? Хатын кыз заты. Алиха. Җавап дөрес, балл сезнеке. Киттек алга таба, чираттагы сорау. Сулдан уңга 5нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Яхшы нәсел дип саналган нарны нинди диләр менә? Юк, тукта. Ничек? Мир реакцияларга тикшереп карыйм. Реакция булай әйбәт үзе, реакция әйбәт. Ну шулай да инде төймәгә бер баскан көй бәлки яңгыратып карарсыз. Элита? Юк. Урысча сүзе шул. Ну, татарча. Татарчасы нинди нәсел диләр? Ай, шундый нәсел булды әле бу. Светлана Сабирова, затлы. Менә балаларыгызга шушы затлылыкны тапшыра алдым дип уйлыйсызмы? Тәрбия бирә алдым дип уйлыйсызмы? Без менә бүгенге көндә бу тапшыруда Гөлназ белән бергә монда басып торабыз икән. Бу тапшыруда димәк, тәрбия бирелгән дигән сүз бит инде. Һәм дә инде ул Гөлназ минем белән бергә сәхнә артында үскән бала. Ул сәхнәнең нәрсә икәнен белә. Кичкенәдән үк мин үзем дә гел җырлап үстем, ул да шулай ук җырлап үсте. Чулпаныбыз безнең кичкенәдән җырга моңга гашыйк булып үсте. Мин үзем дә яшь вакытымда Казан дәүләт филармониясендә солистка булып эшләдем. Һәм Дөнәпа Тимергалиевалар, Рөстәм Маликовлар белән. Кичкенәдән минем белән җырлап йөрде. Без бергә гастрольләрдә йөрдек. Менә шу Чулпанның таланты булгач, без Пермь краеннан Казанга күченеп килдек. 2 яшьтән менә үземне хәтерләгәннән бирле җырлыйм. Җырдан башка күз алдыма тормышымны китерә алмыйм. Ләйсә, Таңсылу менә бүгенге тапшыруда бик матур җырлый Таңсылу. Рәхмәт. Ул шулай инде бәләкәй чактан җырлый торган иде. Әле ул туган елларда Казанда сәүдә үзәкләре ачылган гына вакытлар. Килеп керә идек тә инде, шунда теге пыяла бит инде анда. Аның бер ниндә уңайсызлану хисе юк иде, ул килеп керә иде дә, жүгерә җырлап йөри, берсендә шул
теге пыяланига килеп тә берилде. Мин аны хәтерлим. Ул аны хәзер дә хәтерли әле. Тәрбиягә килгәндә без шулай ук махсус теге балаларны тәрбиялим дип тәрбияләмибез инде. Әтияне үз примерында, үз үрнәгендә балага инде күрсәтә дә, бала шуны кабатлый. Әгәр дә чыннан да баланың үзенең күңелендә нидер салынган була икән, ул үз агымын барыбер да ала. Шишмәдә бит бер төртеп чыкса, инде ул үз юлын таба, шулай бит. Нәкъ шуның шикелле, чыннан да мөхтәрәм тамашачылар, бүген бездә талантлы әниләр һәм талантлы бәбиләр дип әйтим әле. Кызлар белән йолдызлар бүген бездә. Барабыз алга таба чираттагы сорау. Сулдан уңга 6-нчы сан, 6 хәрефтән торган сүз асыл таш. Шуның тагын бер сүзе бар. Асыл әйбер. Гәүһәр дигән сүзе дә бар. Ләкин бу ишракта гәүһәр түгел. Җәүһәр. Әйе, гәүһәр булмаган җәүһәр була инде. Җавап бирегез әлбәттә. Ләйсән, җавап бирегез. Еш бүләк итәләрме? Рафил, нинди асыл ташлар бүләк итсеннәр инде, айфоннар бүләк итәләр хәзер. Хәзер заманы шуңа китте менә. Шулай да нәрсә бүләк итсәләр дә, әйдә без башлыйк әле сезнең чыгышыгыз, ягыгыз кайсы якларда туып үстегез? Тумышым белән мин үзем Азнакай шәһәрендә туган, чөнки әни нең бит инде әбиләребез, бабайларыбыз Азнакай шәһәреннән. Ләкин мин яшь кичкенә вакытымда һәр вакытта уйлый идем, без Азнакай шәһәрендә туып, үсеп име. Әни дә шуннан дип, әни инде үзе Башкортстан ягы Раевка җирлегендән үсеп. Аннары мин һәр вакытта минем әни Башкортстан якларында туган, мәйтәмчек Азнакайга килеп эләккән ул кабаттан. Һәм иң кызыгы беләсең Рафил нәрсәдә? Без еш Арча якларында булабыз. Нигәдер тарта инде шушы Арча ягы. Һәм әни тагын сөйлисең, минем бит әбием Арчаның кайсы авылыннан? Сыҗа авылыннан ди. Үзем инде мин шәхсән гаиләм белән, әниләрем белән теге 10 яшькә кадәр Казанкада яшәп, 10 яшымда без күченеп киттек Казанга. Хәзер сез Казанда гомер кичерәсез. Шулай. Яхшы рәхмәт, дәвам итәбез алга таба. Шулпан, Сәрхан. Барлык җепселләр дә бер җирдә генә. Так. Менә бер җиргә тупланган. Без Перим ягы Барда районыннан. Әле менә кирип тә китә алмыйм, беләсеңме нәрсәгә, Рафил? Чөнки без өйдә Барда телендә сөйләшәбез, име? Минем менә баш уйлауларым, бөтен уйлауларым Барда имеха шаккатыбрак калып тора әлегә. Туган ягын кайсы як дисәләр, гел әйтә торам. Гел әйтәм Барда һәм Татарстан. Үлеп яратам Татарстанны, үлеп яратам Казанны. Рәхмәт. Күркәм. Ләйсән ханым. Шын татарлар гына яши торган инде күпчелек Мөслим районыннан. Монда инде әтиемнең туган ягы Олчакмак авылында. Без бик күп еллар яшәдек, укыдым мин анда 9нчы класска хәтле. Ләкин тугамы мин әниемнең туган ягы Азнакай районы Чалпы авылында. Шуңа күрә мин инде анда бала чагымда үтте әби белән бабай янында. Ике якында туган ягым дип саныйм һәм бик яратам. Шуңа күрә икесенә кайтырга тырышабыз. Ярый әле башка кеше чакырганнар, каян белгән булыр инде. Якташлар икән, әйме? Якташлар икән. Шуңа күрә сез генә түгел, монда мөхтәрәм тамашачылар да шаккатып утыра торгандыр кайбер мизгелләрендә. Мөхтәрәм җәмәгать, Азнакайлар, Мөслимләр, Башкортстаннар, Перемнәр, менә кайлардан чыккан асыл ташлар һәм алар бүген барысы да Казанда, ә менә бүген, нәкъ бүген башваткыч тапшырылды. Алга барабыз кызлар, үстән аска 1нче сан 5 хәрефтән торган сүз сөйеклегә мәдхия дип тәрҗемә ителә. Бу сүз галәп теленнән әлеге жанр дип әйтик инде, сүз дип әйтү генә дөрес булмас. Сөйеклегә мәдхия. Мәхәббәт шигъре дип әйтик без менә. Мәхәббәт җыры дип әйтсәк тә ярый инде, җырлап җибәрсәң дә була торгандыр. Менә бар поэма, шулай бит, бар шигърият, бар роман. Әйе. Русчасы ничек русчасы? Сонет, татарчасы алай түгел. Сәнәт түгелме? Бу беләсезме, менә сез татарчасын рус телендәгесен әйттегез. Минемчә рус телендә хәтта ода дигәне туры килә торгандыр. Ода. Мәхәббәт шигъре дим, бер гүзәлгә багышланган мәхәббәт шигъре, бер гүзәлгә. Әйе, әйдә Шулпан. Булмас булай озак басып. Әйдә. Берәр нәрсә әйтеп булса әйтеп барыйм хәзер. Тырышып кара. Гүзәл дидең име? Гүзәл дидем. Газәл була. Шулай булмыйча. Газәл әлбәттә. Җавап бирегез Шулпан Юсупова.
Барда тілінде ме бұл? Шулай болып шықты бұл. Бұл татарша тілде. Yok, bu Varda tilinde түгі Yok жамағат. şolu yok vallahi. Bu tatar tilinde. Şulay da ayda söyleşik indi ijat turunda. Xala jifitləriniz bilən parlap jırlaysız da bitəli mənə. Leysən siz də, Gülnaz siz də. Mənə bula bitini turmuşdayım, biraz gına üpkiləşkən şaqlarda bula, gailədə türlü münasibət bula. Parlap çıxıb kitəsin səhnəgə. Mənə şuşundan soң nişik ol sizin işiraqda, sizin gailə işiraqında? Biz ғұмырде де толашмайбыз, еткелешмейбіз deyip олдап тұрмаймын. Әйтсәгіздер шанмайлар. Енді біз шанмайшақлар, дұрыс. Бұлат білән де ғайлә құрғанымызға 20 ел болды. Бірге сәхнәгә шыққанда, яйсайындан да, юлға шығып кеткенде, біз нешектір ол турда ұнтып тұрабыз. Тамашашы сенің көңілде менемді болғанны білерге тиіш түгіл. Шоңа көрә, енді ол сәхнәгә шығып, елмайып күліп жырлайсың да бір-біріңе қорап, онарсың сәхнә ортына кіргеш ұнтылады. Şunun bile şol. Şoң біле шол? Bete de gite. Yarar yaxşı mənə sizin ailede şol ayıram. Mənə şuşundan kırıp gite gəlir. Sizden işe girək o? Beş işini başta başqarıb шығабыз da, onları ikinci mi, üçüncü күнгә мейсіне тіші, дегенің еме. Шылайдырып әйттің меңа деп енді. Но, әйбәтті түрліше бола вақытлар, яр елмейтем, әні Қозанда яши, әні янына қашып шығып кетіп бола. Әйі сұрғайырақ, оқтанышқа қайтып кете алмай. Менә сіз битінде жыршы, менә ижади кішілер. Мен гел әйтәм инде, минем гаиләдә бер нормальный кеше булырга тиеш бит инде әйтәм. Дип әйтсәм дә без гел бергә. Син әйтәсең, менә сәхнәгә чыгабыз да, онытылабыз дип. Менә бу чиракта без хәзер сөйләштек әлегә икесе дә җырчы булган. Гаиләләр белән сезнең чиракта берегез җырчы. Сәхнәгә чыккач, башлана гына. Башлана. Без гел шулай, мен гел әйтәм, мен өйдә хатын, эштә усал, җитди, директор, руководитель. Образ. Біз теге сәхнә ашам, ал минем тормыш иптәшем утта да утыра, шунда звукта бөтен әйбер белән контролирует итә инде. Концерт барышында мин күз белән генә карап алам тиңе. Без һәрвакыт көлешәбез инде шулай концерт барышында biz ayrılışıp kaytabız. Ege kaytkaç tatlılaşabız. Tatlılaşabız. Yara bir kurkan mene bit nindi uçurakta bolup çıkayım. Şöyle muhterem tamaşaçılar, motorguna aralaşıp devam etse de bu tapşırıda indi elbette motor jırlarsı da bulmaz. Şulpan, mene bu mezgilde sizinle tınlap üteriydik biz. Әлі көптен түгілгіне ижат еткен Айдар Абы Темірбаев күйі, Марат Абы Кабиров сөзлеріне yazılған «Сіз мені әрнімі дейсіз ме?» Mene, siz ana ernemi deysiniz mi? Türlü şıraqlar bula. Әліге тыңлайбыз жырны. Кеттік айда. Yılmayıp gülsende, yedeşmi tüsende, minde de şulup bir hisinde. Bir güksir bir megeş, sarlanıp yürmegeş, sin mini ernemi Küskübük sarıda, sağışlar sarıla canıma. Duyalmam hisimni, dularmın şekilli, hislerge bir elsem ağzına. Sarlanıp yürmesem, bir güksir birmesem, sen meni gamsızıp bir gelme. Yazmışlar Şulpan Yusupova özünün repertuarındağı en motor jırlarının birisini başqardı. Sizin için tamaşaçılar ham elbette bizden bir bal. Üstten asqa 3-nji san 5 harften turgan söz özüңнән zorrak bolgan kız tuğanның iri Сиңа кем булып чыга инде Ләйсән? Жизни. Жизни булып чыга. Җавап дөрес. Ләйсән Гыймаева балсыз өтер.
Сұрайым әлі өзіңіздің жизни деп әйтір кішілеріңіз бар ма? Тұрмышта? Менікі жоқ. Қызғаныш. Мен ең зор бала, менен соң 2 інекеш. Шылпан, сіз ғайлада шылайық? Біз икеу, менің сіңлім бар, менің жизнелерім жоқ. Бір туған, 2 туғанлар көп, Аллаға шүкір. Біз ғайладағы мен әне яғынан 12 қыз. Бір жігіт те жоқ. 11 қыз. Бажайлар көп екен алайса сізде. Яқшы. Аллаға шүкір, барбызда біргелеп, гүрлешіп яшап ятабыз. Яқшы, рахмет. Гүлназ? Менің бар інекеш. Минем дә бар инекеш. Yok bizde. Demek sizde Ne jingi. Bizim aznak ayaklarında opay diye beyteler mine. Opayım diye beyteler. Bizden de kişkine enikeş bulsa bu yaklarda enikeş diye endeşeler. Bizde opayım diler mine işi kızık. Koysadır yaklarda mesela Çuvaşı, Komsomolsk yaklarında anda opay indi ol. Opay zor kişi diye endeşeler. Әлі Чувашия комсомолында әптәй дегені бар, үлкен әптәй. Алайда, yok алай ендешкен. Апайым, міне бигрәк қызығым апайым. Бізде бет енді нешіктер апайым дегеш, хатын қыз заты һәм үлкенірек зат көз алдына келе біздің. Әйтмәкші едім енді, менің 2 опайым бар деп оңламассың дедім. Инекешім деп енді. Біз аны аңлайдырық, міне шулай аңлатып кеткен болырық. Яқшы, рахмат қыздар, алға таба давам етеміз. Шираттағы сұрау Сұлдан оңға. 7-ші сан 6 хәріфтан тұрған сөз. Урындық сөзінен келіп шыққан деген фаразлар бар. Бұл сөз хақында нендей сөз турында сөз бар екен? Урындық. Урындық сөзінен келіп шыққан деген фаразлар бар. Сандық. Сандық. Дұрыс? Дұрыс. Жауап дұрыс әлбәттә. Сандық. Қазір енді әлекегі заманардағы шекелі сандық тұяп жүрмейлер бет енді. Қазір сандық көтәрі беруші жоқ. Сіздің заманардан неше еді ол? 20 ел бірге ғұмыр кешірәбіз дейдігіз. Менің сандығым бар еді. Билне деп атала бет енді ол. Сандық ішіне міндерлерін, онда қойнанаға бүләклеріні, қойнатаға бүләклеріні шылай тотырып әзірлеп қойған еді әні еңді оны. Яш шақта бет енді өзіңе ұлтырда ойнамызсың кеуге шыққанда. Әні шушы зәңгәртістейді әлі. Викматыр сандығым бар еді. Менің әбиде бар еді ол ауылда. Сандық. Онда әби бір кімні кіртмейдір ол сандыққа. Оның онда бик затлы-затлығына шитсалары, яулықлары. Мен өзімді шақсан сандық білән кеуге шықмадым. Меңа зор чемадан тұттырдылар. Әмәді ләкин менің інекәшінің тұрмыш иптәші Зülfiya ол түшті әнилерге сандық білән. Һәм ул сандық хаман әнидә балконда тора. Саклана. Мен енді яш боларак. Мұнда болған кішілер арасында мен андай бірлер білән мақтана алмайм. Әнейім меңа сандық білән шығармады, шимадан білән де шығармады. Бізге әті юртлар салып берді. Шаярып айтам мені, шаярып. Аллаға шүкір өзіміз, өзнелеріміз білән салған әйбірлер. Ләкин бик әтейіміз яқтан бұлышу. Бұл сандықтан да Mühimrək әйбірдір деп ойлайм. Әти әнеме бик рахмәтлі. Әміне әнеге келгенде әнелерде болғандыр. Енді андай бір бар еді. Менің әненің сандықларында затлы ситсылар, өлімтік ақшалары шындайды. Затлы кәнфит, анар әбиләрінің қатыр шекерлері шында сақланайды. Мен бәлеке шақта қатылым, қатыр шекер боладыр ешінде. Аны мені шитлеп кіна ватып қана бері шында түріп қоя. Siz etmişsiniz ol bilmeye kirir hal yok? Yok. Benim de isimde əbiyim. Əlanın üstüne motor aq jərmiyeler jəyib, onun üstüne minderler düzüp koyup, teget deməsinlər deyim. Yaxşı, kızlar. İndi mənə şundan da sandıq ornunda, birine ornunda, barda bik motor ittirib, kiyovga şıqqansız, kiyovli bulğansız, kiyovlərinin də qoşyaqdan ikenen bilip gitse eybət bolur indi. Benim turmuş iptaşım arş ayaqlarından. Mında bütün yollar orşağa ilteyim. Hamman orşağa ilteyim. Bizning aramızda 16 yaş, bik tüplü, bik şunday tecrübeli kişiге kiyovga шығып қойдым ялғышқына. Бек әбет yaşayız Allah'a şükür. İsimi Fidan. Mine biz birgəlep işimiz indi bugün күнде. Fidanға başlatqış tapşırığından көп сәлемнәрне жибәреп калдык. Әле Fidan, орша җегетләренә күп сәлам. Bir қолда шабалар кызлар. Сине хөрмәткә.
Яхшы Шолпан, бик рәхмәт. Илсурны Актаныштан диде инде. Әнинең хыялы иде, мин сине шундый характер белән берәр нинди йөдрөнне мишәр итенә кияүгә бирер инде бейме. Һәм миңа 25 яшь тулды бит инде, 25 яшьтә мәйтәм, срочно кияүгә чыгарга кирәк. Нәрсә эшлим микән дип чыга, Илсур белән бергә эшли башладык та. Менә замана ничегеме, элек теге җегетләр срочно йөргән кирәк, кыз табырга кирәк диләр бит элек. Ә хәзер кызлар срочно кияүгә чыгарга кирәк. Яхшы. Ну, аңарча, тукта, аңарча, без фатир ясадык, мин машина алдым, минем карьера, мин эшлим, ир кайгысы юк иде. Ну, монда тик дус кызларым бер-бер артлы чыга башлагач, инде мәйтәм туктары уйланырга кирәк, аңа бит инде балалары да кирәк. Дип инде, һәм менә шулай иттереп, амин дигән ширга ия булып инде, Илсур белән без бер ай очрашып йөрдек, бер ай. Мәйтәм, ну менә примерно синең кебек инде, ал җигете нормальный Kulaklar tırpayıp tura. Bu ming'a qarata komplimentlar ketdi hozir. Bilasizmi, ko'z ko'rmay, ko'z vaqtida operatsiya yasamag'an emas. Seniki ko'rmay. Aha. Shundan so'ng endi qaytimda nima siladim aytaman. Misharlar bilan ne получилось? Aktanishdan. Anдағы характер. Мен қашыңа көрәйін, мен күнектім. Мен қазір өзімді как будто мен Ақтанышта ғұмыр бойы яшәгән. Андағы қон, башқа қон міне. Кішінің тұрмышқа қарауы башқаша. Анда түптен ізлейлер проблема. Мен анда 99% татарлар яши. Мен кеуге шыққанша, мен гіл русша сөйлешейді, мен мек ауыр еді татарша сөйлешеге. Мен кеуге шыққашқына матур итіріп, шышы татарша тілін камилләштірдім деп айтырға керек. Мен қазан қызы едім бетені мен. Яқшы рахмет. Илсурға да көп сәлемләні жіберіп қалайық әлі Илсур Шәріпжановқа. Сөйлешәбіз Булат хақында. Булат хақында менә қызы сөйлесін әлі. Әйдәлі. Олайса, минем әтием Әгірже районнан, Ишбубый ауылдан. О, легендар Ишбубый бит инде бұл. Әлбәттә. Һәм инде Булат Байрамов диләр бит инде, псевдоним бит инде ул Байрамов. Ул теге бик күптәннән Казанга килгәч, эшкә урнашкач, ул вакытта радиода эшлидер. Бәйрәмнәр алып барадыр, шуңа күрә алынган псевдоним. Безнең гаиләбезнең фамилиясе ул Җиһан Гәрәевлар. Белмәсәгез язып куегыз. Теркәп куегыз, мөхтәрәм тамашачылар. Җиһан Гәрәевлар гаиләсе шулай бүген бездә кунакта. Булат Җиһан Гәрәевка күп итеп сәламнәрне җибәреп калабыз. Башка Булатка сәламнәрне җибәрдек. Мин менә карап торам да дисән, сезнең каршыгызда бик мотор шиккән яулык дип әйтимме соң инде мин менә. Шиккән яулык бу дөрес. Мин инде менә сандык сүзе чыкканнан уйлап куйдым, моны сорыйсы булыр әле дип. Шуна да менә әбиләрнең сандыгында шушындый шиккән яулыклар бар иде. Бу шул сандыктан чыккан яулыкмы? Юк, бу ана чыкмаган. Безнең 3 кыз бит инде. Җиһан Гәрәевлар. Җиһан Гәрәевлар, шуңа күрә бит инде кызларга ничек тә булса теге үрнәк, ниндидер анда кулдан килгән эшләр күрсәтәсе килеп, бу минем үзем шиккән яулык. Менә кызларым да шулай өйрәтәм мин, кияүгә бирәсе булыр кашанда булса, име? Башваткыч тапшыруына инде бу күчтәнәч килеп урнашкан икән, бу юкка гына түгел, башваткыч тапшыруына бүләк булып килгән өчен без үзебездә бүләксез кала алмыйбыз. Шуңа күрә бер балны Җиһан Гәрәевларга бирмичә һич тә мөмкин түгел әле менә. Бер бал үзегезгә. Яхшы кызлар, барабыз алга таба. Өстән аска 4нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Өлкәнрәк яшьтәге хатын кызга хөрмәтләп әйтелә торган сүз. Ханым, әлбәттә, ханым. Тимәгә кем беренче башты? Җавапны шул яңгыратты. Ләйсан Таңсылу җавап сезнеке. Бер бал сезгә кабаттан. Алга барабыз өстән аска 8нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Язгы бакчаның падишаһы. Күреп торам мин менә түмәгә баскан. Күреп торам Шолпан. Димәк, Мин моны беләм урысча. Тюльпан икән, әниме? Һәм аның татарчасы. 4 хәрефтән генә тора ул. Мондый исемле кызлар исеме дә бар хәтта. Ләлә. Җавап дөрес, Ләлә чәчәге. Шулпан исәр ханым бал сезнеке. Алга барабыз кызлар чираттагы сорау сулдан 9нчы сан 8 хәрефтән торган сүз. Иң башта җырның кушымтасын җырлап күрсәтәм һәм менә шушы җыр белән
бәйлі сүз инде бу. Нинди сүздер дип уйларсыз икән? Бу җыр барыбызга да таныш. Талларга качты сандугач, мин аны эзлим ей. Сандугач керде күңелгә. Нинди сүз белән бәйлелек туясыз дип соравым. Менә монда тимәгә бастылар Җиһан Гәрәевлар. Мәхәббәт. Дөрес? Дөрес? Җавап дөрес. Җавап дөрес. Мәхәббәт сүз әлбәттә. Мәхәббәт. Мәхәббәт инде сөйләшәбез сөйгән ярларга, яраткан парларга. Шулай да ир-атның мәхәббәтен аның ризыкка карата инде. Нинди булса да инде. Менә карап торам да әле менә монда бик тәмле. Тәмлешкә килеп урнашкан бит әле. Шулпан сезнең каршыгызда тора. Барда ягында аш-су темасына килгәндә, гомумән камыр темасына килгәндә бик авыр. Авыр ничек? Камыр ризыклары пешермиләр дип Пешерәләр, ләкин ул менә монда Татарстанда кебек тәмле түгел. Тәме башка инде. Башкача килеп чыга. Без инде монда Казанны кына күнектек хәзер. Минем әнием Казанда эшләгән бит инде, яшәгән, һәм ул инде монда өйрәнеп кайтып, авылда менә без гел тәмле ризык ашап үстек. Үй ризыгы дип әйтик. Үй ризыгы, һәм инде шушы пешерү әйбәре миңа да күчкән дип әйтсәм мактану түгел. Дөрестән дә шулай, мин бик яратам пешеренергә. Без әле күптән түгел үзебезнең барда да пекарняда ачып алган ик. Моны әнием пешерде. Бу инде тавык итеннән һәм бәрәңгедән пешерелгән бик тәмле пирог. Тәмнедер шул исемендә хәтле килә. Инде шушында хәтле килгән икән инде бу ризык, безгә бу ризыктан авыз итәргә насыйп булсын дип телим дә мин. Монда кадәр килгән ризыкка мин балсыз калдыра алмыйм инде. Шуңа күрә башваткыч тапшыруыннан 1 бал. Менә шушы мизгелдә кызлар бераз гына тукталыш ясыйк әле без сезнең белән. Ни дип әйтәсем килә? Без башваткычның яртысын чишеп тә чыкканбыз шул арада. Шуңа күрә бераз гына тукталыш ясап, әлегә кайсы уенчылардан күпме бал җыйганын игълан итәбез. 1 бал ияләре Светлана Сабирова, Гөлназ Шәрипҗанова. 1 бал бар әле, бар 1 бал. Әлегә 4 бал Шулпан Юсупова һәм Илсияр ханым Юсупова. Әлегә лидерлар рәтендә 7 бал белән әлегә беренчелектә баралар. Таңсылу, Ләйсән, Җиһан Гәрәевлар. Чираттагы сорау Сулдананга 10-нчы сан 8 хәрефтән торган сүз бакча гөле. Бакча гөле. Төрле төстәге иссез чәчәк ата торган үсемлек бу. Бу чәчәк исеме белән хәтта җырда бар. Бу җыр Эльвира Хәйруллина репертуарыннан. Гөлназ! Сары Кашкарыйлар! Дип җырлана Эльвира Хәйруллина җырында да җавап дөрес. Бал сезнеке. Инде җырны без искә алганбыз икән, Кашкарый турындагы җырны бүген яңгыратып булмас, кызганыч. Шулай да менә Гөлназ сезнең репертуардагы Светлана ханым бәлки бергәләп берәр җыр яңгыратып булыр бу тапшыруда. Мөмкин микән? Берәр җыр тыңлап алсак, Мин бит икәүгә чыкканчы әни белән той җырлап йөрдем. Безнең бик матур күптән язылган берничә дуэт бар Гөлназ белән. Менә шуның берсен инде бүген башкарып китәсебез килә. Ул җыр язылган күптән. Нәҗип Бадретдинов үзенең әнкәсенең 80 яшьлек юбилеена иҗат иткән җыр. Әнием бердән берем дип атала. Менә бит коллегабыз җырлый әле тапшыруның авторы Нәҗип Бадретдинов иҗат иткән җырны бүген безнең башваткыч тапшыруында башкаралар Гөлназ Шәрипҗанова һәм Светлана Сабирова. Рәхим итегез сәхнәбезгә. Белдерер өчен рәхмәт хисләрен, сиңа тиңдәй сүзләр таба алмыйм. Әйтмәсәм әгәр соң булыр кебек, нишләргә соң мин аңламыйм. Әнием
Esig ağır şakalarda Nakşuliz Jesus Zor bellerlerden Buluşadır bizni sokılarga Eniyim birden birim görsem seni Koygu hasretlerden boşanan Jir aşağı yollayım sina rahmetine Kabul edersin bir ışanan Әниләр турындагы матур җыр яңгырады башваткыч тапшыруында һәм әлбәттә бу матур җыр 1 балл алып килә сезгә. Гөлназ, Светлана ханым, кабул итеп алыгыз. Ә без җыр дулкынында тирбәлә дәвам итәбез алга таба. Сулдан уңга 16-нчы сан, 6 хәрефтән торган сүз. 15 ел буе бергә гомер кичерүне нинди туй дип атыйлар? Аха, нинди туй булып чыга Гөлназ? Аха. Мин басам, син әйт диде Гөлназ. Әйе, 15 ел. Ничек? Мәрҗән. Юк. 1 елгысын хәтерлисезме? 1 ел. Ситса туй. Әйе. 2 ел Бумажный. Кәгазь туй. 3 ел күн. 4 ел киндер. 5 ел агач. 6 ел шуен. 7 бакыр. 8 калай. 9 керамик. 10 гүлчәчәк яки кургаш туй диләр. 11 ел корыш. 12 ел никель. 13 ел шелтәр яки йон туй. 14 ахак. 15 Металл. Юк. Хрусталь деп әйтеміз. Хрустальдыр ол? Нан татарчасы була. Так. Бәллур җавап. Менә мөхтәрәм тамашачылар, миндә бер үзем басып торам шуның шаклы кыз янында. Буларга каршы да барып булмый. Тагын күңелсез була, әгәр дә каршы килсәм, Шулпан хрусталь дип яңгыратты инде. Әлбәттә, җавапны инде дөрес дип кабул итәргә дә мөмкин, ләкин татарчасы кирәк иде. Ләйсән ханым яңгыратты. Әйдә була эшлибез. Берәр бал тапшырам. 2 гаиләгә дә. Берәр бал Җиһангировларга һәм Юсуповларга. Булсын әле миннән бүләк, булсын әле әйдә. Алга барабыз. Истан аска 12-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Игътибар итегез. Мин әйткән идем, бер авыр сорау кулланабыз дип башваткыч тапшыруында. Менә шушы авыр сорауга якынлаштык сезнең белән. Әгәр дә җавабын табасыз икән, 2 бал иясе булачаксыз. Суфишчылык күзаллавында Аллаһы диңгезгә тиңләштерелә, калган бүтән нәрсә шул диңгездәге дулкыннар белән чагыштырыла. Менә шушы суфишчылыктагы диңгезнең атамасы. Мәсәлән, шәхсән мин бу сүзне беләм дип әйтмәс идем. Менә башваткыч тапшыруында мин алып баручы буларак, менә шушы тапшыруга әзерләнгән чорда гына бу сүзнең барлыгын белдем. Бәлки сезнең арагызда белүчләр бардыр. Беренче хәрефен тәкъдим итәм. Беренче хәрефе Б хәрефе. Б. Башы бар дигән сүз бә. Гөлназ. Бәхир шул. Җавап дөрес, 2 бал. Җавап дөрес, 2 бал. Ясе күңел диңгезе, күңел бәхре дип тә әйтәләр. Ишеткәнегез бәлки бардыр берәр җирдә, бәлки берәр әдәби китапта килеп чыгар, шуңа күрә белмәсәгез белеп калыгыз. Диңгез, бәхир. 2 бал. Гөлназ Шәрифҗанова, Светлана Сабирова. Şaripcanovga selam җибәрим әле. Әйдәре. Сез җиңеләсез дип әйттем менә. Әлегә җиңелергә иртәрәк 2 бал иясе булдыгыз. Алга таба дәвам итәбез. Өстән аска 13-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Кызлар, зодиак йолдызлыгы. Аха, Шулпан. Аралыгы үлчәү. Шулпан Юсупова.
Алға барабыз, үстен асқа 11-ші сан 4 харифтан тұрған сөз синонима керек булыр. Әлеге сүзләрнең бизәкле, зиннәтле, матур, гүзәл, шибәр, сылу. Әйе? Зифа? Сезнең икенче кыз. Әйе. Зифа, җавап дөрес. Җавап дөрес. Зифа. Алға барабыз, солдан онға 17-ші сан 6 харифтан тұрған сөз. Мәкалдә төшеп калган сүзне белергә кирәк. Юргалы белән юлдаш булма. Надан белән кем булма? Сирдәш булма. Җавап дөрес аның. Җавап дөрес. Сирдәш булма. Җавап дөрес. Сирдәш дигәннән мин әле шуны уйлап торам. Бүгенге тапшыруда Шулпан җырлады аерым үзе генә. Гүлназ Светлана ханым белән җырлады. Сездән дә җыр булыр дип өметләнәм мин. Мин менә хәзер сезгә киткәнче Илсияр ханымга мөрәҗәгать итәсем килә. Илсияр ханым, сез бит филармонияларда җырлаган кеше дип үзегез дә әйттегез. Бүгенге тапшыруда сезнең тарафтан да бер җыр ишетәсе килә бит безнең. Әкрингенә сиздермичә, яшьлек елларым үтә. Күңелем һич тә каратаймый, һаман да нидер көтә. Картаям мин соң йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек юләрлек дип, җырларда җырланса да, картаям мин соң йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек юләрлек дип, җырларда җырланса да. Афәрин! Менә нинди тавышлы җырчылар бүген бездә кунакта. Бер балны тапшырмый һич тә мөмкин түгел әлбәттә. Илсияр ханым. Рәхмәт. О, сезне иштәсе бик килә иде. Әйбәт булды, рәхәт булды. Шушы рәхәт мизгелдә алга таба дәвам итәбез. Өстән аска 14-нче сан 5 харифтан торган сүз табышмага әйтермен. Җавабын белергә кирәк булачак. Көндез хөрмәттә, кич хезмәттә. Нәрсә бу? Көндез хөрмәттә, кич хезмәттә. Юрган. Юрган җавап дөрес. Без алга таба дәвам итәбез. Өстән аска 15-нче сан 5 харифтан торган сүз. Хатын кыз баш киеме. Тупый дигән исеме дә бар. Калфак белән бер рәттән йөргән заманында чәчәктән дә үрәләр моны без аны белә алабыз. Тақия. Ие, җавап дөрес. Тақия. Бер генә сорау калып килә хәзер име. Сезне тыңлыйсы килә. Тамашачылар инде күптәннән көтә. Кайчан, Ләйсән ханым кайчан җырлый, Таңсылу кайчан җырлый. Без инде бүген сезгә бик матур дуэтыбызны алып килдек. Гөлүсә Шагбан сүзләренә Илдар Нугманов иҗат иткән "Әйбәт кеше булсаң үзең" дип аталган дуэт булыр. Тыңлап карыйк әле әйдәгез. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәк икәнлеген үзеңнең. Әгәр тойсаң алтын бер төгенә, тиң икәнен һәрбер сүзеңнең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше
булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт әгәр тойсаң, кирәклеген йөрәк җылыңның. Әгәр тойсаң шын корышта итеп, син яшәгән гаилә тылыңның. Җирдә яшәү рәхәт әгәр тойсаң, бик күпләренең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Әйбәт кеше булсаң үзең. Балны күп итеп эшләргә була инде. Әйбәт җыр җырласаң, әйбәт кеше булсаң. Менә бит, әйбәт кешеләр, әйбәт җыр, матур җыр. Бер бал тапшырабыз әлбәттә. Яхшы кызлар. Бер сорау калды. Сулданыңга 18-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Никахланган тормыш иптәше. Әйе? Хатын! Шуңша! Җавап бир! Матур әлбәттә. Гөлназ, бу балны тапшырабыз сезгә. Biz sizin белән инде бар сорауларга да җавапларын таптык. Хәзер инде кайсы уенчының күп гал җыганын әйтер вакыт. 6 бал. Ияләре Светлана Сабирова һәм Гөлназ Шәрипҗанова. 8 баллы булдылар Илсияр ханым Чулпан Юсупова. Һәм инде җиңүчеләр, уеныбызның җиңүчеләре 12 бал ияләре Таңсылу Лейсән Гыймаева Җиһангәрәева. Шулайрак, кимчәктән әйтә. Инде хәзер уеныбызның иң рәхәт мизгелләренә якынлаштык. Сезнең белән ул да булса бүләк тапшыру мизгелләре. Шуңа күрә мин сезне хәзер чакырып алам. Бүләк кичтәсе янына Гөлназ. Ханым, рәхим итегез. Гөлназ, сезнең кулларга тапшырабыз бу шарны. Шарыбыз менеп китте. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, килеп төшә безнең икенче санга. Кызлар, икенче номерлы сан астында кәхвә тарткыч урнаштырылган. Иртән торучыларга, кәхвә яратучыларга бер дигән җиһаз була инде бу. Шуңа күрә шушы кәхвә тарткычкан кулланганда башваткыч тапшырын Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясен искә алырсыз. Гөлназ, рөхсәт итсәгез, мин Светлана ханымның кулларына тапшырам бу матур бүләкне. Яңа гасыр телерадио компаниясына зур рәхмәт. Менә шулай итеп безне хөрмәт итеп чакырганыгыз өчен безгә бик ошады, безгә бик күңелле булды. Теләкләрнең теләселәребез килә, иң изгеләрен, иң мөһиме күңелегез тыныч булсын. Юсуповларны чакырабыз үз янәшәмә. Шарыбыз менеп китте, һәм ул безнең барып төшә 8-нче санга. Иманым Камил, Илсияр ханым, сіз дә кызыгып торгансыздыр әле. Гөлназ белән Светлана ханымга кәхвә тарткыч чыккач, хай безгә эләкмәде инде шушы бүләк дип. Менә бит әйтеп торам, шарлар серле бездә. Сезнең күңелегездә дигәнен менә 8-нче номерлы сон астыннан изләп тапты. Шушы бүләк күңелләрегезне генә түгел, тәмле иртәнге ашларыгызны да бизәсен дип әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә шушы тапшыруны төшерүчеләргә, оештыручыларга бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Һәрберегезгә дә, һәрбер тамашачыга, мине белгән кешеләргә зур сәлам һәм барыгызга да саулык, сәламәтлек телибез. Хөрмәтле тамашачылар, чакырам үз янәшәмә бүгенге уенның җиңүчеләре Лейсән Гыймаева һәм Таңсылу Җиһангәрәева. Рәхим итегез. Махсус әзерләнгән бүләк. Бүген ул менә шушындый тузан суырткыч. Мин бу бүләкне сезнең кулларыгызга хәзер шәхсән үзем тапшырам. Бүләкне әйдә болай эшлик әле. Таңсылу, сезнең кулларга тапшырып торыйк әле без бу бүләкне. Шулай булса дөрес булыр. Ләйсән ханым, шулай бит инде. Уенның җиңүчеләре буларак, мен инде башваткыч тапшыруын алып баручы буларак сезгә, җиңүчеләргә супер уен тәкъдим итәм. Гаиләбезгә кирәкле бүләк булды бу. Җиһаз, Күрә без матур гына
Рәхмәт әйтербез дә сезгә, бүләгебезне күтәреп кайтып китербез инде. Шулай да таңсу уйлап карагыз. Бәлки автомобильле булып кайтып китәсез Юк, минем бит әле праваларым юк. Анасын. Алар булгач, тагын тапкыр киләбез. Булат Җиһангәрәев, тизрәк правалы итегез кызыгызны. Менә бүген сез машиналы була идегез. Әйе. Ярар, шулай да мөхтәрәм тамашачылар, хөрмәтле уенчылар, без бүгенге җиңүчеләребезне котлыйбыз. Уендагы җиңүләре белән башваткыч тапшыруның җиңүчеләре Ләйсән ханым, Таңсылу туташ, котлыйбыз сезне. Рәхмәт безне менә шулай гаиләләребез, балаларыбыз, әниләребез белән бергәлектә чакырганыгыз өчен. Гаиләләребездә бәрәкәт булсын, дөньялар имин булсын, тыныч булсын һәм барысы да яхшы булсын дигән теләктә калабыз. Шулай бит? Әйе. Хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм уенчылар, башваткыч уены тәмам. Тапшыруыбызда гүзәл ханымнар һәм туташлар иде. Җегетләр, онта күрмәгез, гүзәлләрне, сылыларны саклап яшәүчеләр ул әлбәттә без аны юкка гына әйтмәгәннәр. Хатыннарны, кызларны гөл итүчедә, көл итүчедә ирләр дигәннәр. Шуңа күрә кызларны, гөлләрне саклап, кадерләп яшик. Һәм матур тормышта бергә гомер кичерик. Киләсе башваткыч тапшыруында очрашканча кадәр сезнең белән сау булышам, хушыгыз!